Александр Бестесі оқушылары дәресләр тәмамланғаш үйлеріне қайтырға ашықмай. Оқытушылары Нияз Хадиуллин жетекшілігінде хәрбилер үшін құлтық таяқлары ясыйлар. Береде һәркім ішінің жойын біліп башқара. 2 атна дәвамында барлығы 20-ден артық құлтық таяқ әзірлеп тапшырғаннар инде. Тағын 22-ні ясағаннар. Bir parın tügül bir singine yatarga 2 saatdan artıq vaqt 2 saatga yaxın vaqt ötə. Ən birinci şiratda qıldık dayağımız yatagan 90 reyklar çıgarabız, burusluqlar yasayız. Ondan sonra resmi suistanokda razmerlerini 4 yaqlap tegizleybiz. Ondan sonra frezerli stanokda ötəbiz. Ondan sonra süreli stanokda ötəbiz. Şablon bilen indi tişəbiz, tişi işlərini başqarabız. Ciyarga gidip 15 minutqa yaxın ötəyimdi. Ағаш белән изге күңелле кешеләр булышлык иткән, ярдәм чараларын ясау бер туган Атласовлар тәкъдиме. Материал җитәрлек, егетләрнең генә бу таяклар белән түгел, үз аякларында кайтуларын телибез диялар. Әзер таякларга илебез сагында торучы ир-атларга рәхмәт сүзләре һәм теләкләр язылган хатта беркетеп куялар. Барысы да ихлас йөрәктән башкарыла. Құлтық таяклары белән бергә мәктәптә окоп шәмнәре дә әзерлиләр, аларны махсус хәрби операция игълан ителгәч тә ясый башлаганнар. 2000-нән артык шәм ясап озатулары билгеле. Режем из картона для свечей. Вырезаем бумагу, которая написана солдатам. Мне иногда даже нравится это делать, потому что помощь всегда нужно оказывать. Мәктәптә генә түгел, авылда да гуманитар ярдәм әзерләү буенча зур эш алып барыла. Авыл җирлеге башлыгы үзе дә бу яктан үрнәк күрсәтә. Село вообще активно включилось в эту деятельность. В клубе местное население плетет сети, количество сетей собирает посылки. Также идет изготовление продовольственных наборов, сухих, засушенной лапши, овощей, которые при необходимости может разогреть. Поэтому жители села оказывают активную помощь. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.